Кукмара районында балыкчыларның икенче кышкы ачык турниры узды. Быел әлеге бәйге 30дан артык балыкчыны җәлеп итте. Бирегә Кукмарадан гына түгел, якын тирә районнардан да үз көчләрен сынап карарга теләүчеләр җыелган иде. Быелгы турнирда исә балыкчыларның мөмкинлекләре дә күбрәк булды. Ловим на все виды приманок. Балыкларны төрле төрдәге алдавычларга тотарга була. Ләкин төп шартларның берсе бары тик бер генә кармактан файдаланырга мөмкин. Шулай ук кызыклырак булсын өчен су асты камераларында куллану тыелмый. Моның буенча чикләү юк. Азат Гатин балачактан ук балыкчылык белән шөгыльләнә. Әлеге турнирга ул җентекләп әзерләнә һәм балыкны күбрәк тоту, һава торышы, җимнең, кармакның төрлелегенә бәйле дип саный. Балыкчы шулай ук уңышлауның алтын кагыйдәсе барлыгын да әйтте. Лодкадан килүгә ипине алып, ипине тораклый башлыйм. Речушка, камушка, дай нам рыбы, пускай кушают твои детки. Нам тоже надо рыбу дип нишетем дәйме? Балык килә. Салкын һава торышына карамастан турнирга килүчеләр саны күп иде. Кемдер ярышларда катнашса, икенчеләре алар өчен җан атты. Әлеге турнирга балыкчылар өчен дөресрәге җиңүче өчен җан атырга килдек. Бу ярыш ял итү өчен дә яхшы чара дип саныйм. Турнирда катнашучылар балык тотудан кала, кул буравы белән иң тиз боз тишүче бәйгесендә дә үз көчләрен сынап карадылар. Турнирга нәтиҗәләр иң күп күләмдә балык тотучы, иң яшь һәм өлкән яшьтәге балыкчы, иң зур һәм иң кечкенә балык тотучы кебек номинациялар буенча ясалды. Ачык һавада барлык катнашучылар өчен тәмле уха, пылау, коймак, самавырда кайнаган чәй һәм башка күп кенә сый-нигъмәтләр әзерләнгән иде. Миләүшә Хаҗиева, Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары.